Сер түгел, машина йөртүче хатын-кызлар саны көндә арта бара. Бәйсезлек яратучы, мөстәкыйльлеккә омтылучы туташ һәм ханымнар үзләренең осталыкларын ДАСАФ оешмасында сынаудан башлады. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү елда хатын-кызлардан моннан берничә ел элек тапшырган имтиханнарны исенә төшерә. Бер хатасыз имтиханны бирүче табылмаса да, конкурста катнашучылар моңа әллә ни көенмәделәр. Иң мөһиме җиңү түгел, катнашу бит. Мөслимдә хатын-кызлар күп йөри инде рулдә. Шуңа күрә алар теге кагыйдәләрне саклап, буда үтәп йөрсәләр әйбәт булыр иде. Хатын-кызлар гына түгел, безнең күпчелек машина йөртүчеләргә әйтәсем килә. Мин бу автоледи конкурсында быел беренче тапкыр гына катнашам. Мондый конкурсны үткәрү бик кирәк, чөнки елдан-ел транспорт чаралары юлларда күбәя һәм аны йөртүче хатын-кызларыбыз да һаман да арта. Һәм бу конкурс белән инде без иратларга, машина йөртүче иратларга үзебезнең алар белән бер рәттән машина йөртергә хокуклы икәнебезне исбат итәргә тиешбез. Машина йөртү осталыгын сынау ДАСАФ полигонында узды. Руль артында кызлар үзләрен бик иркен тоттылар. Әлеге төр сынауда бер генә катнашучы да хата җибәрмәде. Автоледи конкурсында быел 3нче мәртәбә катнашам. Руль артында 2012 елдан бирле машина йөртергә бик яратам. Юлда ни дисәң дә хатын-кызлар кагыйдәләрен төгәл үтәп, игътибарны читкә юнәтмичә йөри. Руль артында күпчелек ират хатын-кыз күреп елмаеп куйса да, гүзәл затлар яулый алмаган биеклекләр юк әлегә. Конкурс нәтиҗәләре буенча беренче урынга Мөслимнән Алсу Хәйретдинова лаек булды һәм навигатор белән бүләкләнде. Конкурсны Мөслим һәм Сарман районнары буенча юл иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе белән ДАСАФ оештырды. Җиңүчеләргә дә, катнашучыларга да бәйгене оештыручылардан кыйммәтле бүләкләр бирелде. Автолединың зона туры 13 августта Әлмәт шәһәрендә узар дип көтелә. Анда Мөслим данын Алсу яклаячак. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.